Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шығарылышының түп темалары. Иқтибар үзегінде таксистлар қолабызда шираттағы рейд өтті. Әгәр балалар урыннарына келгәндә шақыртылган такси машинасында шушындый балалар креслосы булмаса, әлеге машинадан баш тартырга кирәк ди автоинспекция хезмәткәрләре, чөнки куркынычсызлык беренче урында. Шәһәребез чиста булсын. Ознакай оешма предприятие хезмәткәрләре язгы өмәләргә чыкты. Шул кадәрле күңелле, шул кадәрле эшләргә дәрт бар. Чистара бөтен дөнья. Менә артан яшелләнеп бара. Үләннәр чыга. Туган тел һәм мәдәният сагында Бөгелмәнең милли төркем тәрбиячеләре өчен курслар оештырылды. Безнең монда курсның тыңлаучылары киләләр шушы балалар бакчасының алдынгы эш тәҗрибәсен өйрәнеп кайту өчен һәм үзләренең эш тәҗрибәсенә кертеп җибәрер өчен. Шушы икенче номерлы балалар бакчасы алар үзләренең эш тәҗрибәсе белән бүлешә. 2025 елда тормыш өчен инфраструктура яңа милли проекты старт ала. Һәм аның кысаларында юл хәрәкәте иминлеге федераль проектының паспорты яңартыла. 1 февральдә Россия буенча шул исәптән субъектлар буенча аварияләр күрсәткечләре формалаштырыла. Республикада агымдагы елга фаразланган күрсәткеч буенча һәлак булучылар саны 291дән артмаска тиеш. Әлмәт районында күрсәткеч 17. Вафат булучылар саны буенча күрсәткеч районда зур түгелме? Бүгенге вазгыять турында алдағы минутларда. Икой нәтиҗәләре буенча Әлмәт районында 17 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда юл транспорт хәрәкәтләре һәм һәлак булучылар саны үзгәрмәгән. Яраланучылар саны 3 кешегә кимегән. Икой нәтиҗәләре буенча юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә үлүчеләр саны милли проект күрсәткеченнән артмаган. Күрсәткеч 2 кеше булса, шулай ук 2 кеше һәлак була. Юлларда хәрәкәтләрнең килеп чыгуының төп сәбәбе каршы як полосага чыгу. Мисал өчен 26 февральдә Әлмәт районында 2005 елгы Лада йөртүчесе каршы як полосага чыгып йөк машинасы белән бәрелешә. Нәтиҗәдә Лада йөртүчесе урында ук вафат була. Зур йөк машинасы йөртүчесе җәрәхәтләр ала. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеге буенча утырышта сөйлиләр. Балалар пассажирлар белән дә вазгыять катлаулы булып кала. Более половины происшествий произошло по вине водителей, которые... Хәрәкәтләрнең яртысыннан артыгы юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузып йөрүчеләр гаебе белән килеп чыккан. Иң популяр бозулар каршы як полосага һәм светофорның тыюлы сигналына чыгу, тизлекне арттыру. Яктылыкны кире кайтара торган җайламаларның киң таралуына карамастан, олылар һәм балалар аларны кулланмыйлар. Световозвращающих приспособлений имеются факты, когда взрослые и дети их не используют. Районыбызда юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү максаты белән дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесе вәкилләре даими рәвештә төрле чаралар үткәрә. Агымдагы елның 2 аенда Әлмәт районының мәгариф оешмаларында 360тан артык әңгәмә һәм дәресләр үткәрелгән. Соңгыларның берсе Әлмәт балалар йортында юл хәрәкәте иминлеге буенча очрашу, интерактив уен, тематик фильм һәм белешмәләр балаларга юлларда һәм урамнарда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен беркетергә мөмкинлек бирә ди оештыручылар. Агымдагы елның 2 аенда республика юлларында 35 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 41 бала яраланган. Балаларның күбесе пассажир булган. Зур штрафларга һәм максатчан эшкә карамастан, балаларны тотып торучы җайламалардан башка йөртү фактлары даими теркәлә. Согласно пункту 22.9 Россия Федерациясе юл хәрәкәте кагыйдәләре нигезендә җиңел автомобильдә 12 яшькә кадәрге балаларны алгы утыргычта һәм 7 яшькә кадәргеләрне арткы утыргычта йөртү авырлыгына һәм буена туры килә торган балаларны тотып торучы җайламалар кулланып башкарылырга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе 12 яшькә кадәрге балаларны арткы утыргычта йөрткәндә дә балаларны тотып тору җайламасын кулланырга киңәш итә. 12 яшьтән өлкәнрәк балалар куркынычсызлык каешын эләктергә тиеш. И при перевозке детей в возрасте до 12 лет на заднем сиденье. Дети старше 12 лет должны быть пристегнуты ремнями безопасности.
Узган елда республикада балалар катнашындагы мототранспортта юл транспорт хәрәкәте дә зур проблемаларның берсенә әйләнә. Мотоцикл, мопед һәм аларга тиңләштерелгән хәрәкәт итү чарасы катнашында республикада 200 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 22 кеше хәлак булган, 406-сы яраланган. Мототранспорт йөртүче балалар катнашында 23 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 3 бала хәлак була, 21 яралана. Безнең районда балалар катнашындагы мототранспортта юл транспорт хәрәкәте теркәлми. Тик агымдагы елда һава торышы фаразын исәпкә алып, мотосезон күпкә иртәрәк башлану ихтималы бар ди белгечләр. Отдел госавтоинспекции МВД России по Альметьевскому району призывает всех участников дорожного движения быть предельно внимательными и осторожными и напоминает о необходимости неукоснительного соблюдения правил дорожного движения. Күптән түгел дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре чираттагы рейд үткәрделәр. Әлеге чара кысаларында такси машиналарын рейс алдыннан узган техник контроль, машина йөртүчеләрне табиб тикшерү турындагы документларын тикшерделәр. Тулырак Алса Әхмәтҗанов материалында. Таксистлар тарафыннан хукук бузуларны профилактикалау буенча эшне дәүләт автоинспекциясе даими алып бара. Рейдлар барышында автомобиль йөртүчеләренең документлары, машина йөртү таныклыгы һәм ОСАГО полисы, шулай ук рейс алдыннан медицина тикшерүе узуы турында табиб билгесе, юл кәгазе тикшерелә. 1 сәгать эчендә госавтоинспекция дистәләгән машиналарны тикшерде һәм 3 хукук бузуны ачыклады. Аларның берсендә такси лицензиясе юк иде, икенчесендә юл кәгазе һәм диагностик карта булмаганга штраф салынды. В ходе данного профилактического мероприятия... Әлеге профилактик чара барышында 25 административ хукук бузу ачыкланган. Шуларның берсе куркынычсызлык каешы эләктерелмәгән. 13 машина йөртүче техник тикшерү үтмәгән. 1 хукук бузу лицензиясез һәм 2 техник җитешсезлеге булган автомобиль махсус тукталышка җибәрелгән. Лицензии осуществления деятельности 2 автомобиля с технической неисправностью были помещены на специализированную стоянку. Тикшерүләр таксистларга гына түгел, машинада утырган пассажирларга да кагыла. Башта машина салонындагы пассажирлар куркынычсызлык каешын эләктерергә тиеш. Алга таба пассажир машина йөртүчедән аның медицина тикшерүе узуын һәм автомобильнең төзек булуын белергә хокуклы. Әгәр балалар урыннарына килгәндә чакыртылган такси машинасында шушындый балалар креслосы булмаса, әлеге машинадан баш тартырга кирәк ди автоинспекция хезмәткәрләре, чөнки куркынычсызлык беренче урында. Алса Әхмәтҗанов, Рамил Базартинов, Алия Муратова, Яңаклар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Кор астыннан чыккан чүпләрне җыештыру, корларны тарату язгы иң мөһим эшләрдән санала. Азнакай районында да оешма предприятие хезмәткәрләре әйләнә-тирәне урамнарны җыештыру өчен язгы өмәләргә чыктылар. Әлеге чаралар республика күләмендә игълан ителгән санитар чистарту 2 айлыгы кысаларында бара. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Bizning endi mana 1 apreldan 31 mayga qadar 2 oylik e'lon etildi. Bu endi bizning Aznaqay shahari bo'yicha g'ana tugul, rayon bo'yicha. Bunda endi shahar, Aqto'ba bistasi, avullar, demak, butun rayon bo'yicha, respublika bo'yicha endi mana shu 2 oylik qisalarında biz yig'ishtiramiz endi mana uramlarimizni. Bunda endi yashil zonalar g'ana tugul, mana bordyur qirlarında qarabız, tartabız. Bizning parklarni yig'ishtiramiz. Кардан соң шуп күп чыга. Оешма учреждениеләр коллективлары кулларына көрәк тырма алып, тирә-якны урамнарны чистартуда үзләреннән өлеш кертә. Шул кадәрле күңелле, шул кадәрле эшләргә дәрт бар. Чистара бөтен дөнья. Менә артан яшелләнеп бара. Үләннәр чыга. Минем инде әйтәсем килә, менә шушындый моторлыкны якларга, сакларга кирәк. Яшьләргә бигрәк тә тәмәке төпчекләрен, чүпләрне, менә урыннар куелган. Шул урыннарга урнаштырып питсәләр артларыннан җыештырсалар, моторлыкны сакласалар, бик әйбәт булыр иде. Язгы җыештыру өмәләрендә җыелган чүпне махсус урыннарга салырга кирәк дип искәртә район җитәкчелеге. Бүгенге көндә менә полигон безнең бушка принимать итә чүпләрне шу 2 айлык вакытында шуңа күрә инде менә урамнарны җыештыргач, чүпләрне полигонга бушка илтергә була җиңел машиналар белән. Шәһәрнең җәяүлеләр йөри торган Сөембикә урамын җыештыручылар, район советы, хакимият органы вәкилләре, ветераннар.
Бүген гөлмәдә яшьләр дә, өлкәннәр дә актив катнаша. Әйдәгез үзләреннән сорап карыйк әле кәефләре ничек икән? Нинди кәефләр белән чыктыгыз бүген эшләргә? Аллага шөкер, кәефләребез югары, күтәренке, эшлисебез килеп кенә тора, чөнки шәһәребезне көннән-көн моторлыйсы килә. Шуннан да шәһәребезнең бөтен җире дә мотор, инде яңадан җәйгә чәчкәләр утыртып, менә шулай урамнарны себереп, яңадан да моторлак итәсебез килә. Үз эшебезне бер кырыйга куеп өмәгә чыктык диләр ветераннар. Менә искә төште больница кырын әйләнә тирәле шулай мотор итеп җыештыра торган субботниклар белән. Бүген мәчеттә шәй пәйтидә булдык. Шуннан кайттым да намаз вакытында чыктым менә. Бик күңелле, рәхәт. Әйе, бик күңелле, җыештыргач якты булып көлеп кала диләр җыештыручылар. Иң мөһиме чисталыкны саклап тотарга кирәк. Алга таба җыештыру өмәләре зиратларда да оештырылачак. Бу изге эшкә халыкның актив катнашуы сорала. Шушы 2 айлык кысаларында зиратларыбызда да менә өмәләр оештырачакбыз. Шуңа күрә инде барлык азнакайларны менә көтеп калабыз. Менә шушы 2 айлык кысаларында субботникларда катнашсалар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Еллык декларация тапшырып бетерергә санаулы атналар гына кала. Гражданнар 2024 елда алынган киремнәр турында хисап тотарга тиеш. Салым хезмәте хезмәткәрләре салым декларациясен 30 апрельдән дә соңга калмыйча тапшырырга кирәклеген искә төшерә. Декларация кампаниясе кысаларында гражданнарның аерым категорияләренә узган елда алынган киремнәр турында 3 НДФЛ формасы буенча салым декларациясен тапшырырга кирәк. Ел сайын Татарстанлыларның 95%-тан артыгы 3 НДФЛ декларациясен салым органына визит ясамыйча, шәхси кабинет аша онлайн тутыруны үстен күрә. Декларацияны тутырып җибәрү өчен сайттагы киремнәр һәм тотып калулар, яисә мөрәҗәгатьләр каталогы бүлекләреннән файдаланырга кирәк. Напомним, что к обязательному декларированию относятся доходы. Исегезгә төшерәбез. Мәҗбүри декларациягә мөлкәтне сатудан, арендалаудан һәм бүләк итүдән алынган Россия Федерациясеннән читтәге чыганаклардан отышлар һәм башка киремнәр керә. 3 НДФЛ декларациясен үзегезнең яшәү урыны буенча салым органына 1 гыйнвардан 30 апрельгә кадәр тапшырырга кирәк. По своего учета в период с 1 января по 30 апреля включительно. Бөгелмәнең Батыр балалар бакчасында Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарының милли төркем тәрбиячеләре өчен курслар оештырылды. Очрашуның темасы милли уеннар. Тәрбиячеләр акыллы уеннар, туган тел һәм мәдәният сагында программасын гамәлгә ашыру тәҗрибәсе белән уртаклашты. Чара кысаларында төрле яшьтәге балалар белән төрле дәресләр каралды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Рус телле балалар бик матур итеп татарча шигырьләр укый. Шул рәвешле алар Батыр балалар бакчасына килүче кунакларны каршы ала. Әлеге балалар бакчасы елда республика күләм тәрбиячеләр өчен уздырылган белем бирү курсларының мәйданчыгы булып тора. Укуларны Казан федераль университеты доцентлары оештыра. Без бүген бик шатланып, зур теләк белән 2 номерлы балалар бакчасына килдек. Бу 2 балалар бакчасы безнең инде 15 ел буе Казан федераль университетының стажировка мәйданчыгы булып тора. Алар безгә ел сайын шушы республика күләм курслары чараларында үзләренең матур эш тәҗрибәләрен күрсәтәләр. Шуңа күрә бу бит инде 2 яклы процесс. Безнең монда курсның тыңлаучылары киләләр шушы балалар бакчасының алдынгы эш тәҗрибәсен өйрәнеп кайту өчен һәм үзләренең эш тәҗрибәләренә кертеп җибәрер өчен. Шушы 2 номерлы балалар бакчасы алар үзләренең эш тәҗрибәсе белән бүлешә. Батыр балалар бакчасы акыллы уеннар программасы буенча сертификатка лаек булган һәм уникаль белем бирү программасы буенча эш итә. Хәзер тәрбиячеләр үз тәҗрибәләре белән уртаклаша. Акыллы уеннарны уйнап, балалар үзләренең игътибарын һәм хәтерен үстерә. Аларның иҗади сәләте, стандарт булмаган мәсьәләләрне чишү белеме үсә дип сөйли тәрбиячеләр. Алар танграм, түбәтәй уены, читекләр, мин тезүче, кара һәм башкалар. Балалар инде мин тезүче уенын алганда, безнең элекеге яшьли балачактагы совет чорында калган агач конструкторлар. Матур итеп ясалган инде схемага карап балалар шул схема буенча тизергә тиешләр. Һәм инде менә шул тезүче уенын гына мәсәлән әйткәндә балаларның иң беренче урысчалап әйткәндә математическое представление происходит. Алар умение первый ряд, второй ряд, видеть сбоку, спереди,
профиль черчение алымнарда керә була. Педагогларның чыгышлары айрыша игътибарны җәлеп итте. Алар балалар белән эшләүдә кулланыла торган уен алымнарының нәтиҗәлелеген күрсәттеләр. Утырыш педагогик тәҗрибә уртаклашу һәм яңа идеялар белән илһамландыру мәйданчыгына әверелде. Бу чаралар бик тә кызыклы, профессиональ үсешкә безнең бик нык файда китерәләр. Һәм дә инде икенче балалар бакчасында ничек яшәгәннәрен карыйбыз, ничек балалар белән занятиялар үткәрәләр, ничек режимный моментларын үткәрәләр алар. Һәм үзебезгә инде кирәкле файдалы моментларны алабыз. Стажировка узучы тәрбиячеләр Әлмәт, Баулы, Лениногорск шәһәрләреннән килгән. Алар алган тәҗрибәләрен үз балалар бакчаларында куллана алачак. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт көрәшчеләре ай сайын яңа кубок һәм медальләр яулап торалар. Мисал өчен мартта Билбау көрәше буенча Россия беренчелегендә уңышлы катнашып, Осман Махмич 2нче урын һәм Булат Масков 3нче урынны яулыйлар. Шул ук айда Теләче муниципаль районында Зеланд спорт клубы кубогына район беренчелеге булып уза. Безнең яшь спортчыларыбыз әлеге ярышларда яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Бүген Әлмәт көрәшчеләре бу айда узачак яңа ярышларга әзерләнәләр. 5 апрельдә Ширмешән районында дөнья чемпионы, 8 тапкыр Россия чемпионы Галимов Ильяс Самат улы истәлегенә Ширмешән муниципаль районы башлыгы кубогына багышланган мәктәп укучылары һәм яшьләр арасында көрәш буенча беренчелек узачак. Ярышларда 6 авырлык категориясендә 2010-2011 елгы балалар һәм 8 авырлык категориясендә 2012-2014 елгы балалар катнашачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.